Benim ismim Гомер, senin ismin ничек? Мин батыр, булган, уган, барысын да булдырам, әтимә булышам, син нинди? Егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз, синең нинди һөнәрләрең бар? Синең һөнәрләрең күп икән, яхшы дус зирәк була. Җырлый да бии беләм, гармунда да сыздырам, курайда да булдырам, сыбызгы да сызгыртам, кыңгырау да чыңлатам. Син тыңлап, танып кара, кайсы гармун, кайсы курай моңа була. Минем дустым бар, аның исеме Гөлбикә, синең дустың кем? Дустым, шат күңелле бул, инсафлының теле саф, әйткән сүзләреңнән башкалар елмайсын. Уяндыңмы, елмай, көнне башла шулай, елмай үз-үзеңә, әйтәсе сүзеңә, тәрәзәдән кергән, өйне нурга тергән, хашак изге көнгә, сәлам биргән гөлгә. Елмай, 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 елмай. Безнең милли бәйрәмнәр күп. Мин дә бәйрәмгә чыгам, түбәтәй камзул киеп. Бар